Оренбур өлкәһенең Красногвардейский районында халыктың 70% башкорттар. Райондагы 16 башкорт авылының өсүһендә башкорт мәктәпләре бар. 2 ел элек Үрги Ильястагы Мөхәммәтша Бурангулов исемендәге мәктәп бөтенләй ябыла. Бұл ябылган мәктәп урынына Ходай тарафынан ебәрелгән рухи ярдәм кебек, авыл халкы яңа мәчеткә өмет белән борыла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Магазин yok, частниклар менә ике частный магазин. Школ yok, медпунктта эшләүче кеше юк. Бер единый калган менә хәзер безнең клубыбызда и мәчетте бетереп яталарында Алла берсә, шул мәчет белән клубтан ярылмай бит бараларында халыклар. Рафик Нур Габдрафик улы Хучаев Үрги Ильяс авылының старостаһы. Авылдан район үҙәгенә күпер һалыу, балаларга хоккей мәйданы төзү, яңа мәчет коймаһын эшләү һәм башка эштәрдә ул ил хәстәрен үз иңенә алып башлап йөри. Зур авыл, бик зур авыл. Караганда безнең халык, башкортлар основном шул школ явымнан хәзер без яңадан шул школда асырга итәбез. Начальник класслар өчен шуның белән бергә балалар баксасында кирәк. Шул балалар баксасында да тырышатында шул школда киреннән яңартып асырга. Әле шул менә губернаторга хат яздык. Рафина дигән кызыкай менән авылдан подпислар дидек. Барысы да нитләр берләштек, шайтып бергә булайык, бергә эшләйек дип шулай эшләр алып барабыз. Бүген авылдарда яңа байрамдар бар. Шуларның иң таралганы һәм кадерлеһе башкорт авылдарын ямьләп яңа мәчет биналары калка. Мәчетте малайлар башлаганнар, яшь егетләр. Калматаев Виталик руководитель рөлдә инде. Шул Әхмәттең улы. Калганнар шул бергә эшләгән егетләр, шул аксалары белән үзләре башлаганнар. Нигез алып, шул нигезне укып, асып, әле менә калган вакыт эшләре бар. Тук елгаһы буендагы Үрги Ильяс авылында халыкты куандырып, күркәм дин йорты 1 ел эчендә төзелде. Тугыз поколение безнең мулла нәтеле. Шул атайым алмайды. Хин мулла нәтеле, хин ике туганың бәхтерәвенә мәсәлгас, хин халлам диде. Туга алмайды. Халам диде. Менә күдән тотып тырышып, авылның эшләре менән алды. Бик бала. Үрги Ильяс авылы кешеләре өчен бердәмлек, бер-берен аңлау, яклау һәм тыңлау бүгенге тормыш талабы. Күреләтә мәктәпһез турып калган авыл халкы өчен бу яңа мәчет янә бер шанс, янә бер Алланың һынавы. Бу мәчеткә йөри башладык. Әлхәмдүлилләһи шөкер, җомга намазына килә башладык. Менә бүген намазлар укыдык. Әлхәмдүлилләһи шөкер, яшьләребезне тартырга тырышабыз, мөмкин кадәр тырышабыз. Азаннар әйттерергә дә тырышабыз. Авылга, бөтен авылга ишетелеп китеп, азан әйттерергә дә анда ярдәм итерләр, микрофондар куерлар. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Безнең яшь кенә егетебез менә Мизрухиза улы Виталикка хөрмәтем бик зур. Яшь булса да Ходай Тәгалә аның күңеленә шул хәтти иман нуры салган. Үрги Ильяс мәчетендә имам вазифаһын Азаматулла Зиннәтулла улы Бурангулов башкара. Ул Өфелә, Оренбурда махсус югары дини белем алган. Азаматулла өчен Үрги Ильяс халкы һөенеп бетә алмай. Үзебезнең укымышлы муллабыз бар диләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһу ла илаһа илля хувал хайюл кайюм. Ла тахудуху синату ва ла навм. Лаху ма фис-самавати ва ма фил-арди. Ман заллазī яшфa'у индаһу илля би'изниhi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a
Зинат ағайға. Біздің ауылда шундай дини ақыллы малай үстіргенлеріні. Авыл халкы имамның эшлекле, белемле, булдыклы булуын хуплай. Һәр гамәлдә Азаматуллага таяна, уга иярә. Башкортлар ислам дине ингән дәверләрдән башлап нәкъ тарикатлы, ихлас һәм белемле муллаларны гына таныган. Муллабызга бик риза, без генә түгел, бөтен халыктар да безнең муллабызга Ходай Тәгалә аңа хәйрле гомерләр насыйп итеп, озак еллар бергә шунда халыкны дингә индерергә насыйп итте. Хәтта аның укыганнарын мин һәр вакыт илап тыңлап торам. Амин. Бик рәхмәт Азаматулла туганым. Bütün meclislerge insanlar yapsaydı hukukayıkan. Bana da bir rəhmət, işe havurulur. Vitalik'in atahına esahına bir rəhmət çünkü mama yutturganlarına işe havurulur. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytun. Ve turi sinine ve Киң дөньяви белем биргән Совет мәктәбендә укыны безнең халык. Ләкин үз-үзләрен, гаиләләрен, балаларын, мәктәпләрен, авылдарын, туган ерен якларлык һәм үстерерлек аң белемгә ирешә алманы һымак. Инде дин йорты тарихи авылдың котына калкан булып яклармы? Был хәлдә артабан ничек яшәрбез? Тормыш яңгыса үзгәрә. Тимәк, Аллаһы Тәгалә безнең халык алдына яңа һораулар куя. Барыхла гади бергә эшләп, юалсаларын бар итеп, ярдәм иткәннәренә әле менә Корбан байрамына мәсҗид ачылһа, Алла ярата школда асып, шул школда гарәпчә укытырга, балаларга мәдрәсәләр асып булыр дип уйлыйм. İnşallah. Авыл яшьләренең көсе менән төзелгән иман йорты ялгышты төзәтеп, язмышты үзгәртеп яшәргә өндәй. Яхшы авыл. Әйтергә можно перспективаны авыл дип әйтергә. Шунда насар булды, школда яптылар. Шунда бик халыкка насар булды инде, потому что һәрбер уйлана, чтобы школда это балалар монда калырлар, яшьләр күрәк калырларны, и авылның перспектива булып уйлагайнар. Ну, монда килеп чыккан разногласия родителләрнең, школдан, җитешмәне балалар, ну, биләг уже оптимизация дигән тәдбир бара. Шуңа күрә пришлось школда явырга. Бик, наверное, ошибки допустили. Мы удивили вину чистую, надо было, конечно, полтора, хотя бы начальную школу и параллельно открывать надо было детский садик. Возможности для этого барыня, если пошел неделя полтора, ауылда, конечно, лучше работать гуляем, перспектива была. Да, обратный ход булар гуляем, родители мне уже обращались, линии балларында бар, детский возраст, дошкольный возраст бар, по-моему, 16 бар, перспективу тоже выращивали. Глава района уже вопрос обсуждали, чтобы начальная школа острогала и детский садик. Пока бюджет района ограниченный, наверное, в Алтар юллары перспективы антырдавлайды. Авыл тарихи дәрәҗәһен югалтмаска тиеш. Халкы бер хүзле булып, озын-озак яшәргә тиеш диләр улар. Безнең бит все-таки авыл Мәхәммәтшә Бурангуловтың туып үскән авылы. Просто тәнис авылы түгел. Ана балаларды укытырга насип булсын да шунда ир балаларды динде белсеннәр, кыз балаларга бик әйбәт булыр инде. Әлхәмдүлилләh, бөтен ниләр кайгыртып, бергә булайык, эшләйтеп тырышып, яшәргә Ходай Тәгалә насип итсен бергә. Мәсет йортыгыз шундай матур итеп халынды. Был хәлде аңларга кирәк, мөгаллимнәр шуайтып аңлай. Был Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең шундай бер зур, бөек рәхмәте шул авылның халкы өчен. Демәк, Аллаһ Субханаһу Тәгалә теләгән, onun tilәге белән ошо ниятләребез халынды, ишетелде, мәсет ителде. Демәк, Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә, безнең халкыбызга теләй имам теләй, имам нурларын теләй, дөнья бәхетен теләй, ике дөньяның да бәхетен теләй. Үрге Ильяс авылында яңа заман байрамы, өр-яңы мәсет тантанаһы. Авыл яшьләре Виталий, Салават Калмантаевтар мәктәпһез калган төяккә мәсет тергезде. Мәсет асу тантанаһы Корбан байрамы көндәрендә. Ул мәсет ул бер югары урын, институт курк. Адам билим ала торган урын, адамдың рухын нурлада торган
һәм рухын күтәрә торган урын, һәм дә адәм шул мәсҗедләрдә янына тыныслыгын табып, дөньяның рәхәтен, дөньяның гүзәллеген күрә. Һәм дөньяның гүзәллегендә рәхәт яшәргә шундай ниятләре сыга. Бергә эшләнгәнбез, тиз эшләре, дуслык белән, берлек белән яшәгән авылда һин алай, һин булай дип, ана шулай итеп, насар эшләгән дип әйтеп булмай, шуның өчен барыбыз да бергә булсак, бер эш була. Төрле якка тартсаң, ул берлек килеп сыкмай. Балалар тәрбияләп үстерү, инәйгә, әсәйгә, атайга ярдәм итү, һәм агай-инәләрне, туганнарны карау. Менә бу безнең мусламанлык, әлхәмдүлилләһ шөкер, Мөхәммәд Расулуллаһ Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безне шулай чакырды. Дөньясылыкта улай итте. Гаиләләрегез белән үрсегез дине. Балаларыгыз күп булган дине. Кыямәт көнендә мин Аллаһ Субханаһу тәгаләнең каршысында ошо өммәтемнең күплеге белән мактанырмын дине. Әлхәмдүлилләһ шөкер, әлхәмдүлилләһ. Эшһез һәм мәктәпһез калган авылдар өчен һөнәрмәнлек, дини байрамдар, айык тормыш якын. Шулай ук этнотуризм, йорттар төзү, мәсҗидләр асу киң таралган. Халыкты туган ереннән, туган теленнән һәм диненнән айырмаһаң, ул үз асылыннан бер касанда тайпылмай. Авыл өчен нитеп җыгылып барган кешебез күп. Барысы да ярдәм итәргә тырышалар. Менә малайларга әйтсәм, җегетләргә әйтеп сыгам, анда үзләренең эшләрен ташлап, шул мәсҗид янына эшкә сыгалар шулай. Мәсҗидте теге коммунистлар вакытында җимереп, шул битергәннәр инде. Ну, халык бару Хавай тәгәлә ашамга ташламаган.